Bu yılны балаларны яклау көненә багышланган чаралар яшьлек спорт һәм сәламәтләндерү комплексы территориясендә узды. Балалар өчен бай эчтәлекле күңел ачу программасы чараның кунаклары Чебурашка, Былтыр һәм Шүрәле катнашындагы театральләштергән күренештән башланды. Сез әтиәниләрне тыңлыйсызмы? Молодцы, менә сез әтиәниләрне тыңласагыз, алар да сезне матур иттереп карап, саклап, яратып, тәрбия биреп сезне шын илебезнең патриотлары, самый матур кызлары улар иттереп үсерсез Алла берсә. Şeyini менә шундый балаларны яклау көне бәйрәмнән башлап җибәрәбез. Бу балачак бәйрәме инде. Бу балачак бәйрәме безгә тагы бер тапкыр улларга, балаларның балачагы, матур вакытлары имин булсын, матур үтсен, күңелле үтсен дигән әйберне безгә тагы бер кат ассызыклый, тагы бер кат безгә билгели. Бәйрәмне һәр вакыттагыча бүләкләү мизгелләре дә бизәде. Балалар Ил-Ньюс республика фестивалендә төрле номинацияләрдә җиңүчеләрне котлады. ГТО нормативларын алтын билгегә бирүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чарада концерт номерлары белән сәнгать мәктәбендә укучы сәләтле балалар гына түгел, чарага килгән кунаклар да катнаша алды. Иң элек балалар аларның әти-әниләре алдынгылар хәрәкәтенең флешмобына актив кушылды. Biz aldığımlar hareketler, aktivistleri, ballarını yapan beyramında katlaşıyoruz. Biz eskilerden flaşmoklar ballar, onların hediyeleri de bir dilem katlaştı. Barımızda da beyramda. Мәйданчыкларда осталык дәресләре узды. Профессиялар белән танышу мөмкинлеге дә бар иде. Яшь фермерче мәйданчыгында балалар бал аерту үзенчәлекләре белән танышты. Агромастер җитештерү компаниясе тәкъдим иткән трактор белән һәр бала фотога төшәргә ашыкты. Хәтта сыйпап караучылар да булды. Янгыннарны кисәтү кагыйдәләре, янгын сүндерүчеләрнең киемнәре, избаплары белән балалар яшь янгын сүндерүче мәйданчыгында танышты. Мөслим янгын сүндерү хезмәте бүлеге күп балаларның хыялын чынга ашырды. Кызлар һәм малайлар янгын сүндерү машинасына утырып карады. Мин пожарный машинасына менеп карадым. Анда безгә сызгыртып күрсәттеләр. Мин үзгә шофер буласы килә. Доктор Айболит мәйданчыгында балалар ашыгыч ярдәм күрсәтүчеләрнең аптечкасында һәр вакыт булучы матдәләрнең исемнәрен белде. Бәйрәмдә спорт белән бәйле чаралар да булды. Спорт сөючеләр күңелле стартларда катнашты, ГТО нормативлары тапшырды. ГТО нормативлары безнең инде 6 яшьтән 12 яшьлек балалар тапшыра. Отжимание ясыйлар, наклон вперед ясыйлар, соңыннан озынлыкка сикерәләр, җегетләр турникта күтәреләләр. Бик уңышлы гына матур итеп чыгыш ясыйлар балалар. Сәнгать мәктәбенең рәсем бүлегендә укучылары натюрморт ясау буенча осталык дәресе күрсәтте. Үзәк китапхана хезмәткәрләре дә чарага бик җаваплы әзерләнгән. Безнең һәр елдагыча үзәк китапхана хезмәткәрләре шушы бәйрәмдә бик актив катнаша. Быел да без үзебезнең китапханәчеләребез белән китаплы алан, китаплы тәнәфес аланы ясадык. Безнең инде балалар бу аланга бик яратып киләләр. Үзебезнең яратып укый торган китапларын күргәзмәгә чыгардык. Дүрт аяклы дусларыбыз белән дә аралашу каралды. Балалар да, әти-әниләре дә атка бәйләнгән арбага утырып мәйданда сәяхәт ясады. Балаларны яклау көне сабыйлар өчен генә түгел, өлкәннәрнең игътибарын балык булмаганнарның проблемаларына җәлеп итү өчен билгеләнгән. Балаларның хокукларын һәр вакыт истә тотсак иде. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.